2025 yıl elbette indi kece bu yılı olsa da hayran gına işlerge dur bildik kejelenmişi gına degендей. İşler şoktay buldu, jamiyet ülkesinde de, biznes ülkesinde de, şular arasında indi elbette biz kubrak meşitler bile işledik, din yağından işledik, şulay sport ülkesindeki işler bilen dünya çempionatları uzup gitti bizden. Şul ülkede elbette indi biznes ülkesi de, show biznes ülkesi de şitte kalmadı. Bizce bizden video hizmet bara, bizden çünkü tegi men bir misalına özüme örnek etip alam endi urdak aytadi men uşamda yizemde atlap da yerim birsinden de foydası yok degan kebek şunday kelip чыкмасынча men bir iş bilan shug'ullanarga tirisham ko'proq video ülkesinde xizmat ko'rsatdim jurnalistika ülkesini kichkina chapdan so'yladim ham bugungi kunda da jurnalistika ülkesinde xizmat olib boram endi televideniya ülkesinde lekin endi boshlangan ish albatta endi video ülkesinde de işini başlayıp jiberdim. Şuna göre televizyon jurnalistika bölümünü tamamlamıştım. Bu ülke meni kızıqraq oldu. Meni kalsa jurnalistikadan şitte işlemeyim diye bildim. Finans ülkesi de bildisin orunda turmay, yigit kişi bildiğinde elbette işte işlerge tiyiş. Meni Eminem'nin bizden danlıqlı rapper'nin bir sözü esке düşe. Зачем тебе слава, если оно не приносит денег? Elbette bildiğinde bizning yaşaulы ошол шығындардан тұра, сеңа бір кімді ақшада кетіріп бермей шуңа күрә, әгәр дә синең әле бу хобби гына түгел, ул синең бер яшәү рәвешеңдә икән, демәк инде бу мин тормыштан да, үз эшемнән дә канәгать эш алып барам. Шоу бизнес өлкәсендә эшләгән кешеләрне әйтергә кирәк була инде, ул инде безнең чит ил артистларына да без концертлар төшерәбез. Күбесе Казанда, Мәскәүдә һәм Түбән Новгород өлкәләрендә хезмәт күрсәтәбез. Ә сезне каян биләр алар? Бүгінгі күнде енді біздің түп базыбыз, түп офис ол Қазанда. Ләкин енді біздің агентлар деп етек, біз башқа түбәк, башқа регион егітлері, шошы видео өлкәсіндегі ұсталар білән бірге актив іш алып барабыз. Бізде Татарстан халқы әлі сифатыны тулысын чаңлап бітіре алмайды. Нәрсе ол сифат екен? Ең бірінші ширатта әлбәттә бәя тұра. Бәя артында енді өзің білесің, ол хезмәт, сифат булырга тиеш. Бездә күбрәк никтер Татарстанда 300-гарак булган сайын синең заказларың күбрәк. Бүгенге көндә журналистика да инде күбрәк күңел ачу ягына таба тарта башлады. Аналитик жанрлар бөтенләй юкка чыга башлады. Тәнкыйтьләр юк. Күбрәк инде ничек кенә булмасын, әлбәттә инде дәүләттән читтә эшләй алмыйбыз без журналистлар барбыр абзыйларның сүзләренә колак салып эшләргә тырышабыз. Сүз ирке бар дисәләр дә, авызыңны шамалап ачмасаң, синең авызыңа язак бикләп куялар. Шуңа күрә инде ирекле хезмәт итү өчен журналистикада берникадәр дәрәҗәдә синең финанс мөмкинлегең, икенче бизнес терен булырга тиеш. Батырлар ни хәлдә соң? Бүгенге көндә батырлар әлбәттә моңарча ул бик актив эш алып барадыр, атнага бершәр тапкыр чыгадыр, тулысынча ярышларга җыйдыр. Бүгенге көндә менә шушы Россия көрәш федерациясе, Татарстан көрәш федерациясе дөнья чемпионатына үрмәлибез дип әйткән сүзләр бүгенге көндә безнең милли спорт төребезгә берникадәр дәрәҗәдә барыбер йогынты ясагандыр. Ул инде күбрәк халыктан чыгып, профессиональ спорт дәрәҗәсенә әйләнде. Башка җирләрдә безне кабул итә алалармы әле профессиональ спорт төре буларак? Мосы тоже сорау. Татарстан спорт сталары исемен әйткәндә, алар инде бетерелде. Бу арада хәзер Россия спорт стасы исеме генә бирелә башлады. Инде 1-2 ел инде биткәнне. Миңа калса инде башка спорт төрләрендә дә шулай безнең Россия спорт сталары исеме генә бирелә. Татарстанны безнең теге бүгенге көндә дәрәҗәсен, нәкъ спортчыларның дәрәҗәсен гадәти бер төбәк дәрәҗәсенә чыгып калды. Төбәк дәрәҗәсенә төшеп калды. Элек егетләр өчен ниндидер стимул бар иде. Син башта районны җиңәсең, аннан соң Татарстанны җиңәсең, 3 тапкыр, 4 тапкыр, 5 тапкыр җиңсәң, сиңа Татарстанның спорт стасы исемен бирәләр, аннары атказанган спорт стасы һәм Россия халыкара. Бүгенге көндә безнең шушы баскыч юкка чыкты. Татарстан чемпионнары инде Татарстан спорт сталары буларга өметләнгән егетләрнең безнең кайфы да китте. Аларга инде хәзер яңа зур көч белән әзерләнергә кирәк. Бу инде әлбәттә инде Татарстан көрәшчеләренә дә зыян салмый калмас миңа калса. Көрәшне төптән аңлап, аның безнең милли спорт төре икән аңлап бетерүчеләр әзрәк. Аны һаман да ниндидер шоу, ниндидер бокслар белән чагыштырырга тырышалар. Миллилекне югалтмаска иде, ул безнең төп чыганагыбыз, төп асылыбыз.